Исәнмесез мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Безнең иҗат төркеме бөтен дөньяга сибеп яшәүче милләттәшләребезнең яшәешен, көн күрешен яктырта. Бүген дә дәвам итәбез. Безнең тапшыруыбызда. Кәрим Тинчурин театрына 90 ел. Гали Ильясов, Кашифа Тумашева, Рауил Тумашев, Рабит Батулла, Дамир Сиражиев, Рашид Захидуллин. Тинчурин театрында шактый режиссерлар үзләренең әсәрләрен куйган. Әлеге афишаларда без аларның исемнәрен тагын бер кат искә алабыз. Томский дәүләт университетында татар телен өйрәнә башлыйлар. Исәнмесез, минем исемем София. Минем галим кечкене. Мин, әнем, әбем һәм бабаем. Олар бик акыллы һәм кайгыртучан. Үрмәкәй авылы алда. Свердловский өлкәсеннән үз хәбәрчеләребез. Шундый зур конкурста катнашканга без бик шат. Күрдек анда уровень, Казанныкы уровененнән җитеп булмый инде безгә, без тырышабыз. Башкортстанда Шуран тургае яшь башкаручылар бәйгесе узды. Аллага шөкер, әле теге татар теленең, татар моңының киләчәге бар, дип әйтәсе бар. Өмет бар. Татарлар тапшыруы бөтен дөнья татар конгрессы белән берлектә хезмәт итә. Сәфәрләрдә узган вакыйгаларны тулысы белән сезгә җиткерү максатыннан аерым сәхифәләр барлыкка килә. Бүген безнең көндәлектә. Дөнья татар конгрессы башкарма комитетының чит илләрдәге милләттәшләр белән эшләү өлкәсенә килгәндә, бу юнәлештә бик зур эшләр, бик зур проектлар башкарыла. Казахстанның Усть-Каменогорск шәһәрендә Советлар Союзы герое, каһарман шагыйребез Муҗаһидгә 2015 елда һәйкәл ачына атып була. Һәм шундый ук һәйкәл, шундый ук эш узган ел Кокшетау шәһәрендә ачылган иде. Һәм хәзер безнең данлыклы Казахстанның милләттәшләребез нигез салган Җидепулат шәһәрендә шулай ук каһарман шагыйребез Муса Җәлилнең исемен мәңгеләштерү буенча зур эш башкарыла. Бу урамда һәйкәл Муса Җәлилне уябыз ушы җирдә. Һәм инде киләсе елга шундый ук планнар Кыргызстанның Бишкек шәһәрендә дә тормышка ашырылыр дип ышанабыз. Билгеле булганча, быел укытучылар һәм остазлар елы, шушы форсаттан бөтен дөнья татар конгрессы безнең мәгариф министрлыгы белән берлектә бөтен Россия туган теле форумы үткәрәчәк. Туган тел бөтен Россия форумы 12-14 ноябрь көннәрендә Казанда уза. Аның девизы тәрбия, билем, тел. 400 делегат Россия өлкәләреннән, 400 Татарстан Республикасыннан. Барлыгы 800 делегат катнашачак. Безнең максат аларны укыту, ниндидер мастер-класслар, өстәханәләр булдыру, күргәзмәләр оештыру. Һәм инде гомумән шушы матур елда безнең мөгаллимнәребезне аралаштыру, үзара таныштыру һәм инде уртак максатларга ирешү. Театр яктылыкка нурга илтә, кире юлга җибәрми, уңга илтә дип язып калдырган Габдулла Тукай. Татар театрының гасырдан артык тарихы бар. Ә менә Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театры бу көннәрдә 90 еллыгын билгеләп үтә. 1933 елның 6 ноябрендә ТССРның Питрәч районы Шәле авылында беренче спектакль уйналган. Ул Кәрим Тинчурин белән Кауи Нәҗми тарафыннан иҗат ителгән Булат бабай гаиләсе дигән әсәр була. 90 еллык юбилей чаралары хакында Эльвира Хөснетдинова сөйләр. Ел ул кеше гомере өчен бик зур вакыт. Ләкин театр өчен әле ул юл башы шикеллегенә. Шуңа күрә менә бу 90 ел гомер эчендә театрның нинди әсәрләр куелган, нинди артистлар чыккан һәм аның иҗат юлын карап узу өчен без шушындый күргәзмә эшләргә булдык. Гали Ильясов, Кашифа Тумашева, Рауил Тумашев, Рабит Батулла, Дамир Сиражиев, Рашид Захидуллин. Тинчурин театрында шактый режиссерлар үзләренең әсәрләрен куйган. Әлеге афишаларда без аларның исемнәрен тагын бер кат искә алабыз. Әлбәттә инде афишаларда алар гына түгел, спектакльләр, артистлар һәм драматурглар. Аларда чын тарих.
90 еллыкка 90 афиша. Монда 1933 елдан башлап хәзерге премьераларга кадәр күрергә була. Иң кадерлеләреннән берсе Булат бабай гаиләсе афишасы. Нәкъ менә әлеге спектакль белән Тинчурин театрының тарихы башлана да инде. Бүгенгә алар шактый озын юл үтеп килә. Республика күчмә театры буларак, яңгыр-бураннарга карамыйча никадәр юл үтәләр. Иске аламда я худа яшьлек булган инде ул, фанатик булганбыз без. Нинди авырлыклар күрдек бит. Ул кар дип әйтмә, буран дип әйтмә, яңгыр дип әйтмә, гастрольдә 24 көн белән куелган. Айның 24 көне синде гастрольдә. Авылдан авылга, авылдан авылга. Койларга гына бару, татар халкына, татар телен, татар сәнгатен күрсәтеп йөрдек бит. Койларга гына уртазы калмады, Казакстан калмады. Менә бүгенге көндә тамашачылар Камал театрын тутырып киләләр икән. Безнең театрда зал тутырып йөриләр икән. Булар әлбәттә без тәрбияләгән тамашачылар дип әйтәсем килә минем. Авылларга барып төшсәң, иң беренче яулыклы әбиләр кичкенә генә урындыкларын тотып каршылыйлар безне. Залда алма төшәрлек урын булмыйдыр ия. Инде күчмә театрга бина биреп стационар булулары, аннан Тинчурин исемен алуларын язучы Рабит Батулла яхшы хәтерли. 1985-тән 1988 елга кадәр ул биредә баш режиссер булып торган. Тинчурин исеме бик авыр бирелде аңа, чөнки Мизәлә театрында сорыйдыр Тинчурин театрын. Аларга әйткәннәр инде ул менә төрмәдә утырган кеше, без ничек бирик фәлән дигән дип. Мин дә йөри башладым. Баш режиссер булып эшләгәндә монда. Миңа да әйттеләр, ул бит төрмәдә утыра. Әмәдә Ибраһимов төрмәдә утырмаганмыни? Ибраһимов бит төрмәдә утырган, Ияли институт аның исемен йөртә. Димәк, сез име хәйлә табып кына бирмисез моны. Ул бит киләчәктә акланачак, ул актарды дигәннән соң гына име Заһидә Тинчурина исән чакта бирелде исем, һәм мин аңа ул документны илтеп биргәндә ул җылады. Менә рәхмәт шушы Тинчурин театрыбызда безнең үзенең иҗади коллективы белән, шушы тамашачы белән бер язмышта, бер дулкында, бер уй фикердә яшиләр. Һәм һичбер заманга үзгәрүгә карамастан үзенең менә кыйбласын югалтмыйча, чөнки без татар тамашачысы ул. Театрга килүче ул бирегә яңалык эзләп килми. Ул бирегә үз язмышына тиңдәш образ эзләп, фикердәш эзләп килә. Бәйрәм көнне артистлар Илфак Хафизов һәм Зөлфәт Закировка Татарстан Республикасының атказанган артисты исеме бирелде. Ләлә Миңнуллина, Сәкинә Минханова, Гүзәл Гарапшина фидакар хезмәт өчен медале белән бүләкләнде. Театрның юбилеен төрле чорлардагы спектакльләрдән җырлар белән искә алдылар. Әйтик, Мирхәйдәр Фәйзинең Галиябану әсәре театрның рекордсмены. Ул 4 тапкыр куела. Хәзердә Галиябану җыры быел куелган татар теле сәхнә теле спектаклендә яңгырый. Шакир Мәҗитовның Резидәкәй спектаклен 2 тапкыр сәхнәләштерәләр. Икесендә дә режиссерлар хатын-кызлар Кәшифә Тумашева һәм Исламия Мәхмүтова була. Исламия Мәхмүтова турында аерым әйтергә кирәк. Ул артист та, режиссер да, гомумән театрның йөзек кашы. Үз вакытында Тинчуринның Мәхмүтовлар театры дип тә йөртәләр. Бүген популяр булган күп кенә җырлар кайчандыр Тинчурин театрында куелган спектакльләр өчен махсус язылган булган. Алар арасында Картаямни соң йөрәк, Туй күлмәге, Ява карлар, Сона кәкүк. Соңгылары Разил Вәлиев тарафыннан Әйдә бары кызлар карык спектакле өчен язылган. Бүген театрның үз йөзе, үз тамашачысы бар. 90 еллык юбилее белән котларга башка театрлардан да килгәннәр иде. Без Тинчурин театрында үскән балалар бит инде. Гасыр башында, или без шундый җилкәнсезлек калган заманда, мин шушы театрда насыйп булды миңа җилкәнсезләр спектаклен куярга. Тинчурин театрында. Без аларга исәнлек, саулык телибез. Барлык артистларны да яратабыз. Камал, Тинчурин һәм Мизәлә театры ул инде иң өлкән татар театрларыбыз. Тинчурин театрына беренче чиратта инде Мизәлә театры коллективыннан зур сәламнәр һәм аларга озын гомер, матур коллектив, матур бина, бай тарих һәм инде шулай бергә бердәм булып
хезмәт итәргә насыйп булсын. Мен бит бу театрда 20 ел эшләдем. 20 ел эшләгәндә мин ул театрның ничектер әйтергә яраталар бит алтын чоры дип. Ул вакытта Биби Нургалиуллина, аннары Газиз абый Гыйматов, Фәридун абый Юнусов, Фердинанд абый Фарсиннар дип япалар, сан япалар, Назгыр апалар белән, алар белән бергәләшеп эшләп калдым. Уңышлар телим. Алар шушы үзләренең элегәрге замандагы планкаларын төшермәсләр. Иң мөһиме, театр үз кыйбласын югалтмыйча, тамашачыларын сөендерүен дәвам итсен иде. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Казан. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның икенче өлешендә. Томский дәүләт университетында татар телен өйрәнә башлыйлар. Исәнмесез, минем исемем София. Минем галим кечкене, мин, әнем, әбем һәм бабаем. Олар бик акыллы һәм кайгыртучан. Үрмәкәй авылы алда, Свердловский өлкәсеннән үз хәбәрчеләребез. Шундый зур конкурста катнашканга без бик шат. Күрдек анда уровень, Казанныкы уровеньнән җитеп булмый инде безгә, но без тырышабыз. Башкортстанда Шуран тургае яшь башкаручылар бәйгесе узды. Аллага шөкер, әле теге татар теленең, татар моңының киләчәге бар, дип әйтәсе бар. Өмет бар. Томск тарихы татар мәдәнияте белән тыгыз бәйләнгән. Бирдә татар бистәсе, татар авыллары бихисап. Безгә татар телен икенче тел сыйфатында алу тиешле карар булып тыелды, ди тикшеренү лабораториясының белем бирү программасы җитәкчесе Александра Ермолаева. Хәзер студентлар ике тел өйрәнә, инглиз һәм татар телен. Алар үзләренең сайлавы, өйрәнү объектына мөнәсәбәте турында хәбәрчеләребезгә сөйләде. Узган елны игълан ителгән Россия халыкларының мәдәни мирасы елы Томск югары уку йортларында белем бирү программаларына керткән үзгәрешләр хәзер дә гамәлдә. Томск дәүләт университеты тарих факультетында беренче семестрда татар телен предмет буларак өйрәнү дәвам итә. Быел студентлар белем алуны театрда, Буа драма театры гастрольләре вакытында Дервиш спектаклен караудан башладылар. Вы окунулись в эту татарскую среду, как говорят, мохит татар мохитина. Скажите, как оно прошло первое погружение? Необычно. Необычно, да. Своеобразно. Обычно, религиозные такие сюжеты на тему поиска божества, на тему поиска себя в мире религии, они, как правило, у молодежи вызывают скорее отторжение, потому что, что-то такое не верим. А здесь, мне кажется, что ребята прочувствовали, что-то им оказалось близко. Очень интересно оказаться в другой культуре, потому что ты не понимаешь, о чем говоришь, о чем они говорят, но очень интересно, хочется понять. Ты идешь сразу, как проникаешь, вныряешь в этот мир, который он создает, этот актер. Это что-то уникальное. Һәр дүшәмбе 22 студент өчен татар теле мәдәнияте буенча дәресләр уза. Төркемдә 18 кыз һәм 4 егет. Алар Кузбастан, Красноярск крайыннан, Томск, Новосибирск, Кемерово өлкәсеннән, 2 кеше Казахстаннан. Бу республика мәктәпләрендә барлык укучыларның казах телен мәҗбүри рәвештә өйрәнүе бер тамырдан булган татар телен үзләштерергә ярдәм итә, ди София. Исәнмесез, минем исемем София, минем фамилиям Герасимова, меня 19 яш, мин Казахстаннан. Это тебе помогает в знании казахского языка, в изучении сейчас татарского? Да, очень сильно помогает. Большинство слов очень похожи, какие-то буквы специфические, поэтому в большинстве своем, мне кажется, я как раз-таки за счет знания казахского с произношением работаю получше. Я антрополог. Я работаю не только с какими-то, современными городскими группами, но и с народами с разными, как они живут, как они проявляют себя в городской жизни. И, в Томске живут татары. Мне кажется, это неотъемлемая часть Томска, поэтому с ними тоже будем работать. Укытучы буларак мин группа белән танышканда төрки фамилияләренә игътибар итәм. Бу төркемдә андыйлар өчәү: Денис Токмашев, Сабрина Габдуллина, Алина Хазигалиева. Кемерово өлкәсендә туып үскән Алина безне үзенең гаиләсе белән таныштырды. Мой папа по национальности татарин, и он в детстве его знал. Узнать свою культуру по стороне папы. Язык – это важная часть культуры. Папы большая семья, и там его тетя, получается, старшая сестра, это мне тетя. Она еще знает татарский, я бы хотела
как-то с ней попрактиковать. Мин Кемеровадан, мин антропологияның икенче курсы. Курсында? Мин Томск дәүләт университетында укыйм. Контроль эшләрне, зачетларны студентлар иҗади формада тапшыралар. Быел укучылар 4 төркемгә бүленгән. Аларның һәрберсе татар тематикасы буенча медиа проектлар әзерләй. Бу иҗади эшләрнең җимешләре белән танышу алда. Томскидан Елена Софьевна, Анатолий Шустов, татарлар. Дәвам итәбез юлыбыз Свердловский өлкәсе Үрмәкәй авылына. 2023 елда саланың белем бирү учагыннан 54 укучы татар теле һәм әдәбияты буенча Свердловский төбәк олимпиадасында иң югары балларга ия булган. Моның сире нәрсәдә? Укытучылар фикеренчә, уңышка ирешергә татар телен саклауга юнәлдерелгән төрле конкурс бәйгеләр ярдәм итә. Тулырак киләсе видеоизмада. 14 еллык Свердловский өлкәсе Түбән Сирга районы Үрмәкәй авылы мәктәбендә бары 200 кеше укыган, ә бүген бу сан инде 3,5 тапкырга кимегән. Тагын бер аяныч хәл, татар теле дәресләре саны да күпкә әзәйгән. Аларга 1нче сыйныфтан алып 9нчы сыйныфка кадәр атнасына 1 сәгать вакыт бирелә. Димәк, татар теле һәм әдәбият яртышар сәгать кенә укыталар. Моңа карамастан Үрмәкәй мәктәбе укучылары даими рәвештә татар теле һәм әдәбияты буенча төбәк һәм төбәк-ара олимпиадаларда җиңүчеләр рәтенә керә. Менә быел укытучы апаларыбыз да бәйгеләрдә катнашалар. 2023 елда май айында уздырылды апалар укытучылар арасында бәйге. Үзебезнең регионда 1нче урынны алдым. Һәм финалга бөтен Россиядан килгән участниклар белән 35 кеше регионнардан җыелдык. Северная Осетия, Аланияда, Владикавказ городында участвовать иттек, дәрес күрсәттек. Мин татар телен представлять иттем. Миңа бик ошады. Лариса Әхмәтова Динә Әфризунованың тәрбиячесе булган. ТНВ каналын даими карап баручыларга бу кыз инде яхшы таныш. 4 яшеннән ул туган телдә шигырьләр укый. Моны ул сәнгатьле, чын артистларча итеп башкара. Аны ишеткән һәр кеше тормыш мәшәкатьләрен унытып, кыз башкаруындагы шигърият дөньясына чума. Син бик ямьсез кыз, дип әйтеп ташлады моңа. Мин матур! Шигырьләрне Динә әнисе Үрмәкәй мәктәбенең математика укытучысы белән бергә өйрәнә. Лариса Сәйид кызы әйтүенчә, сәнгать әсәрләрен ятлау аларның яраткан шөгыле. Ул күп вакыт алса да, бик иҗади эш. Наметкаларны эшләйбез дә, шуңа ул үзе ятларга может. Тем не менее, шундый зур конкурста катнашканга без бик шат. Күрдек анда уровень, Казанныкы уровеньнән җитеп булмый инде безгә, но без тырышабыз. Динә Фризунова Үрмәкәйдә бердән-бер йолдыз чыккына түгел. Татар телендә сәнгатьле уку өлкәсендә башка балалар да үз уңышларын күрсәтә. Быел аларның чыгышларын татар язучы һәм журналистлары Ләбиб Лерон, Камил Кәрим һәм Рамис Латыйпов тамаша кылды. Октябрь ахырында алар Свердловский өлкәсенең татар авыллары буенча сәяхәт иткәннәр һәм Үрмәкәй авылы мәктәбендә дә кунак булганнар. Талантлар монда кайнап тора дип әйтәсекләр. Алар монда күрсәтәләр, аларның мактау кәгазьләрендә күрәбез барып төшсәгәйме, анда 2нче урын алганнар, 3нче урын алганнар. Җиңүләре дә бар үзләренең, без инде аларның тегел приз урыннар алуын телибез һәм киләчәкләрендә дә безнең татар телебезне онытмыйча, милләтебезне кайгыртып, теге татар телен зур югарлыкта әлем итеп күтәреп, менә шулай барырга ясады. Бүген татар җәмәгатьчелеген Татарстаннан читтә урнашкан татар авылларында укыту ни рәвешле алып барылуы мәсьәләсе борчый. Укыту һәм тәрбияви программаларында рус һәм туган телен укытуга нинди игътибар бирелергә тиеш? Милли гореф-гадәтләрне саклап калырга һәм аларны ничек яшь буынга тапшырырга? Түбән Сирга районы Үрмәкәй авылында бу сорауларга җавапны укытучылар да, әти-әниләр дә бергәләп эзли. Нәкъ шуңа күрә дә яшь үрмәкәйлеләр бәйге һәм олимпиадаларда уңышларга ирешә. Алга таба да шулай дәвам итсен. Роза Диатуллина, Эльфия Габдушева, Никита Соловьев, Юлия Шлентова, Татарлар, Свердловский өлкәсе.
Башкортстан Республикасының Шаран районы үзәк мәдәният йортында Шаран тургайы 2023 татар җыры яшь башкаручылар бәйгесе үтте. 2013 елдан башлап 2 елга бер уздырылган бу конкурс балаларда рухи кыйммәтләр формалаштыру, милли традицияләргә, туган телгә һәм мәдәнияткә кызыксыну уяту, үзенчәлекле яшь музыкаль сәләтләрне ачыклау һәм аларга ярдәм итү максатыннан оештырыла. Шаран тургайы 2023 татар җырларын башкаручыларның балалар фестиваль конкурсы 14 яшькәчә 22 музыка сөючене берләштерде. Конкурсантларның кечкенәсенә ни бары 4 яшь, ул Бурсык авылыннан Гөлназ Мөхәммәдиева. 2 ел аралыгында үткәрелгән бәйге беренче тапкыр төгәл 10 ел элек, 2013 елда Шаран авылында башланып китә. Быелгы бәйгенең жюри составына Башкортстан һәм Татарстанның халык артисты Фән Вәли Әхмәтов, Башкортстан Республикасы Татарлар конгрессының Туймазы районы бүлекчәсе җитәкчесе Инзира Латыйпова, Башкортстан Республикасының атказанган мәдәният хезмәткәрләре Гөлшат Хөснуллина һәм Рәүфә Дәүләтова керде. Аллаһка шөкер, әле теге татар теленең, татар моңының киләчәге бар, дип әйтәсе бар. Өмет бар. Менә шулай. Аны теге хәзер бит инде эстрадада да төрле җырлыйлар, төрле чакаланалар. Менә тигез генә матур гына җырладылар. Шул репертуарларына митсеннәр инде бигрәк тә игътибар итсеннәр иде. Балалар җырлый торган теге диапазоннары бәләкәрәк булган җырлар сөйләсеннәр. Монда балаларга халык уен коралларына, мәсәлән, гармонга ияреп җырласалар, яисә инде бөтенләй акапелла җырласалар, тавыш мөмкинлекләрен ачу өчен кулайрак булыр иде дигән фикердә калдым. Һәм инде оештыручыларга рәхмәтемне белдерәсем килә, чөнки мондый чараларны әзерләү бик катлаулы, мәшәкатьле һәм бигрәк тә инде бүгенге көндә балалар тел белү ягыннан да шактый бит инде авыр мәсьәлә, ләкин тыңлап утырдым, бүген шактый гына камил җырладылар, шунысы сөендерә. Яшь башкаручыларның әти-әниләре, дәүәтиләре, музыкаль җитәкчеләре алар өчен җанатарга килделәр. Мен үзем бик шатман, чөнки бу бик матур этәргеч безнең яшьләргә татар телен белүдә, өйрәнүдә, аннан соң инде музыкаль яктан үзләренең талантларын ачарга. Шуңа күрә зур рәхмәт әйтәсе килә Зәбир абыйга, чөнки ул башлады. Чынлап та Башкортстан Татарлары конгрессының Шаран буенча башкарма комитеты җитәкчесе Зәбир Сәләхов тырышлыгы һәм оештыру сәләте ярдәмендә районда туган телдә төрле проектлар тормышка ашырыла. Татар конгрессы декабрь аенда елда оештыра, менә бу елда дәвам итәбез. Кыш бабайга татарча хат яз конкурсы район күләмендә үткәрәбез. Февраль айында без Татар конгрессы район мәктәпләренә чыгып, мин татарча сөйләшәм дигән интерактив уен оештырабыз. Күп кенә мәктәпләрдә булдык инде, менә быел безнең алдык планда тора, Түбәнге Ташлы авылында шушы чараны үткәрү. Конкурс нәтиҗәләре буенча беренче дәрәҗә лауреат исеменә Илүзә Сәйфуллина, икенче дәрәҗә Денис Шайсултанов һәм өченче дәрәҗә лауреат Фидалия Инсафетдинова лаек булды. Барлык катнашучылар дипломнар белән бүләкләнде. Мин өйдә җырлаганда Фирдус Тәмаевның җырларын җырларга яратам. Оештыручыларның сүзләренчә, Шаран тургай балалар җыр бәйгесен алдагы елларда да дәвам итү планлаштырыла. Шушы конкурсны дәвам иттерәсе килә һәм яңа уровеньга, яңа дәрәҗәгә күтәрәсе килә, тирә-яктагы районнарны да чакырып. Шаран тургай 2023 конкурсы яңа исемнәргә, яңа җырларга баеді. Әлеге конкурс җирлектәге татар авылларында телне саклау һәм үстерү буенча нәтиҗәле эш алып барылуын күрсәтте. Хәзерге вакытта милли телләр, милли йолалар һәм гореф-гадәтләр әкренләп тарихта калалар дигән сүзләргә җавап булды. Башкортстанның Шаран районыннан Гөлшат Сафина, Рузил Имамов, Татарлар. Бүгенгә менә шулар. Татарлар тапшыруы игътибар үзәгендә сәяхәтләрен дәвам итә һәм милләттәшләребезнең яшәешен сезгә җиткереп бара. Иртәгә кабат күрешербез. Сау булыгыз.